Мында яз, дуа кылыр беләме? Хәзер бит вагазга керергә кирәк. Кергез, кер. Бабайлар, ассаламу алейкум. Бу мәчетнең ишекләре көн узын ачык. Һәм имам ышандырганча һәр кем өчен ачык. Габделсамат исемендәге гыйбадәтханәне үз итүчеләр аны хөрмәт белән подвал шариф дип йөртә. Мәчет Казандагы торак йортның ярым подвалында урнашкан. Ассаламу алейкум. Рахматуллаһи ва баракатуһ. Бу мәчет халык арасында популяр мысын, хәзрәт? Йөрүчеләр бармы, күпме? Безнең мәхәлләдә шушы тирәләр бөтенесе беләләр. Безне. Мин дә аларны беләм, 10 ел бит инде мин монда. Алар хәзер үзебезнең кеше булып беттеләр инде. Урысы да, марҗасы да, татары да. Бөтенесе дә хәзрәт. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Здравствуй дип йөриләр. Монда ябык булса ишек. Марҗасы да, урысы да. Ты что, заболел, что ли? Дверь закрыта был, я приходила. Шундый. Димәк, бу мәчетнең эшләвенә бу йортта яшәүчеләр каршы түгел, хәзрәт. Юк. Бирегә сез имам булып килгәндә, нинди эшләр майтарырга теләгән идегез, нинди проблемаларны хәл итәргә уйлаган идегез, һәм шуларга ирешеп булдымы? Ирешеп кенә түгел, мин артыгына да ирештем шикелле. Монда мин килгәндә, кергәндә, тегендә бер ишек бар бит. Коридордан беренче ишекне кергәндә, сул якта бер ишек бар. Менә шул гына комната янда. Ул урталай шаршау белән бүленгән иде, анда кеше юк иде. Салкын иде монда. Монда бер нинди нәрсә дә юк иде. Мин килеп кердем дә, әйтәм, Алла Тәала биргән йорт ахры бу. Моны рәтләп булса, бәлки әле монсын да алып булыр, бәлки монсын да алып булыр дигән фикер белән эшләттем дә мин хат язып, Мансур хәзрәт белән сөйләшеп, хат язып бардык инде. Мин бардым инде. Ну, шул хатка үзәл талгатымны язып куйды. Табып бирегез, гыйбадәт кылырга, пока мәчет салынганчы, монда бит Боровскида мәчет салынырга тиеш иде. 96 елны. Исмаил хәзрәт анда башлап бирде моны. Исмаил хәзрәт алган комната ул тегесе райисполкомнан. Ну, аңар насип булмаган инде. Ул киткән, кешеләр йөрми башлаган. Мин килгәч, бабайларны эзләп табып, монда йөри башлаган бабайларны, аларны чакырып китереп, алар 5-6 кеше җыелды, аннан 9лаган кеше җыелды. Бу бүлмәләрдә нәрсә иде, хәзрәт? Бу бүлмәдә Московская организация иде монда. Московская организация бит буласы бит әле ул вакытта бетмәгән. Московская организация монда эшеп утыралар, алар да мине то булай яхшы яктан сөйләшкән булалар, ну үзләре эчәләр, тарталар. Ну мин бергә кергәнем юк, килеп кердем дә монда. Әйтәм, о, монда эшеп утырасыз, миңа намазга бик әйбәт икән бу дидем мин. То что, хәзрәт, то что, не надо, диләр. Әйтәм, все Алла Тәаләдән зависит. Миңа ошый бу комнатагыз. Шулай итеп торгач, менә бер 3 елдан аларга китәсе булды, миңа монда керәсе булды. Габделсамат мәчете хәзер тулы хукукына эшли. Мәчеттә дәресләр алып барыла. 6 төркемдә мөселманнар башлангыч дини белем ала. Ни гаҗәп, әлифне таяк дип белмәгәннәр дә ислам нигезләренә инде 2 ел эчендә төшенеп җитә икән. Шуңа күрәме мәчетне шәһәрнең ерак районнарыннан ук эзләп киләләр. Шул рәвешле ул Аллаһ йортының исламдагы мәгънәсенә туры килеп яши. Габгади шушындай кичкенә мәхәлләгә мәчетне тоту, аны җылыту, башка кирәк яракларын табу бер дә җиңел түгелдер. Менә сез бу юлларны ничек табасыз? Кая барсам да каршы килгәннәр юк. Шул кешеләр дә, райисполком кешеләре дә, әгәр дә ярдәм кирәк икән, мин аларга барам. Алар мине беләләр. Шуңа күрә ярар, Мискин бабайга булышыгын диләрдер инде. Димәк, теге мөселманнарга каршы ярдәм итүчеләр юк, теге дәүләт оешмалары ярдәм итми дигән сүз ул бик дөрес түгелме? Юк, ничә барсаң, сорасаң, әгәр дә менә, например, мин барам икән, менә шушыны ремонтлап бирегез дип, берәр строительный организациягамы, или янда химкомбинатныйнамы барам име, алар миңа каршы килмиләр. Хат белән кил, хәзрәт диләр дә, епсе мин хат белән барам, Мансур хәзрәттән кул куйдырам. Куйдырмасам үземнең кулда ярый минем шәһадәтнамә бар, мөфти буенча минем имамлык вазифам бар.
Минем кул кою да ярый. Но мин инде аларны борчысым килми. Үземнең көч белән ишетәм. Бабайлар бар бит. Бабайлар алар 70-80 яшь. Алар бит дөнья күргәннәр. Неужели моны сылый алмыйлар алар? Неужели мин аны монда үземә ышанмаслык иттереп, менә шушы кеш калдыртам инде. Мин аны Кеше бер үземдә хәл инде теге акчасын табырга кирәк бит әле хәзрәт. акча менә бит бабайлар килде, алар һәрберсе салгандыр анда 10 суммы, берәр суммы, берәр тиенме, име. Шул җитә бит инде. Сәләк акчасына яши Шулай, мәчет. я, нәрсә җитә бит инде, нишләгән. Нәрсә миңа машина алырга, дача салырга, что ли? Минем квартирам бар, пенсиям бар, минем. Калганын Алла Тәала. Сезнең өчен аермасы бармы кайсы мәчеттә эшләүнең? Юк. Монда миңа тынычрак. Монда тынычрак. Монда бабайлар тыныч бабайлар. Әйбер югалмый монда. Әйбер урланмый монда. Менә бит берни дә охрана юк бит монда, әйме? Чыгып та китәләр, нитеп тә мин. Ягъни бер-берегезне яхшы беләсез. Әйе, бер-беребезне яхшы белә. Белмәгәннәр дә килә. Белмәгәннәр дә алар монда бар йөрүчеләр, билгеле. Минем башында тишеп чап киттеләр монда. Ниме гаять алданнан бер 5 ел элек микән. Андыйлар бар ие, аларны Алла Тәала узак яшәтми бит инде аларны. Я төрмәгә алып китә, я актык юлга алып китә дигән шикелле алар биттеләр. Юк. Кала торган мондагы салучылар алар теге шүплек кырында йөрүчеләр, алар бөтенесе дә белә мине. Зыян итмиләр алар. Мин узганда, менә киләм мин анда, алар күреп, кулларын сузып, хәзрәт, ассаламу алейкум, хәзрәт, ни хәл дип киләләр алар. Сез андый кешеләрнең мәчеткә йөрүен теләр идегезме хәзрәт? Ну, аларны йөртеп булмый бит. Укыдым бит. Алла Тәала теләгән кешесенә генә шушы гыйбадәт кылырга ирек бирә. Теләмәгән кешегә ул ирек бирми. Алла Тәала теләй икән ул кешене монда китергә. Алла Тәаләдән вакыты җитә икән ул килә. Минем көчләү аңар кирәкми. Мин көчләсәм ул киргә таба китә. Шуңа күрә аларны көчләргә кирәкми. Менә шул исәнәшеп йөри торгач, хәзрәт менә өйрәнәсе, кер, пожалуйста. Кер, ишек ачык бит, кер. Нишләп монда торасың? Юын әйбәтләп, ванның бар, юын да әйбәтләп чиста күлмәгән ки дә кил. И нормальный кеше булырсың. Кайберләре килә. Вакыты җиткәннәре, кайберләре юк, килми инде нишләтәсең. Хәзрәт, менә кеше мәчеткә йөри, гыйлем алырга килә. Менә алар нәрсә өмет итеп киләләр һәм шул өмет иткәннәрен алалармы? Нәдән баласына нәрсә бирә? Алар алмасалар рәхмәт әйтеп килеп, рәхмәт әйтмәсләр иде. Хәзрәт дуа кылган иең, менә әйбәт кенә бәби тапты бит кызыбыз. Аллага шөкер дип киләләр име. Менә эше начар булган ие, машина белән бәрелгән ие, тегел әйткән ие, булай әйткән ие, ярасы бик зур ие. Менә монда кирип кылдырган ием, Аллага шөкер терелеп чыкты бит әле. Менә бу рәхмәт сүзләре бит инде. Шулаймы? Шулай. Миннән түгел ул Алла Тәаләдән без сорыйбыз. Алла Тәала сорарга кушкан сорагыз бирәмен дигән. Магданур хәзрәт кебек кешеләр белән аралашкан саен күңел халәте, тәрбия, карашлар адәм баласының тышкы кыяфәтендә чагылыш табуына ныграк ышанасың. Хәзрәткә мәсәлән 79 яшь, ә ул үз яшенә хас булмаганча җиңел хәрәкәтле, тирән фикерле, йөгерек телле һәм зирәк аксаклы. Алмаш турында уйлыйсызмы, сез әзерлисезме? Сез ярдәмчеләрегез бармы? Бар, нишләп булмасын. Яшьләр малар. Менә сез яшьләрне калдырыр идегез менә шундый мәчеттә? Яшьләр алар үсәргә тиешләр. Яшь кешене бер мәчеттә калдырып, минем калдырасым килми. Яшьне. Ул әле утырып бетмәгән. Дөньяның әчесен, тишесен әле ул күрмәгән. Ул бер калиядан гына парга может. Минем бар, әйтик, олырак, тәҗрибәле кешеләр. Әгәр дә кирәк икән, аларны итәргә була. Һәр хәлдә минем яшьләр өчен, яшьләр алар укырга тиеш, эшләргә тиеш әле. Мондый хезмәттәшләргә. Мондый хезмәттә эшләргә тиеш. Һәм эшнең, хезмәтнең тәмен белергә тиеш. Аннан ары гына менә. Әгәр дә
шушы хезмәттә эшләгән килеш намазын, уразасын тотып баралар икән име, шәригать хөкеме белән яши икән ул вакытта инде өйләнгән, балалары үсеп җитә, хәзер ул уже акыл утырткан. Ул вакытта куярга була. Мин каршы түгел. Кешене дә өйрәтә ала да. Кешене дә өйрәтәләр. Моның бернинди гыйбарәте юк, бернәрсә нитә алмый ул. Нәрсә язган, менә монда язып чыгарган берсе, журналист язганмы, кем язган, шуның буенча эш итеп, үзеңнең тәҗрибәң булырга тиеш бит инде. Менә сезнең үзегез өчен имам булу никадәр дәрәҗәдә кадерле дип әйтимме, мөһимме? Имам булу, әгәр дә чын күңел белән барасың икән, ул билгеле дәрәҗә. Әйтик, менә бу мәхәлләнең башы булып чыгасың бит син дин буенча. Син аңлатырга тиеш шушы мәхәлләгә дин турында, әхлак турында, бөтен нәрсә турында син аңлатырга тиеш буласың. Син җаваплылык. Теге дөньяда да синнән сорашаклар. Шушы мәхәлләнең начарлыгы турында, яхшылыгы турында да. Габдел Самат мәчетенә гыйбадәткә килүчеләрнең күбесе өлкән яшьтәге ирләр әлбәттә. Алар шушы мәхәлләгә береккән. Дөнья зарлары да, шәхси шатлыклары да уртак. Вакытлыча дип кенә ачылган бу ярым подвал гыйбадәтханәнең янәшәдә яңа мәчет төзелгән чиракта да ябылуын теләмәс иде алар. Чөнки нәкъ менә шушы мәчеткә исламның татулык, тынычлык һәм камиллек үрнәк икәнлеген расларга насыйп булган. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك. Татар эстрадасында яңа музыкаль төркем оешты. Азат Хадиев белән Вәли Фазлый Әхмәтов фақат мөселман тематикасына гына багышланган җырлар башкарырга ниятли. Иҗади коллектив Райян дигән исем алган. Ул оҗмах ишекләре дип тәрҗемә кылына. Мөселман егетләре хезмәтләре белән дә шушы максатка омтыла. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك. Biz инде Вәли белән 12 еллап Казан егетләре төркемендә эшләгән идек. Һәм шул юнәлештә үзебезнең гыйлемебез шул юнәлештә булгач, без бу үткән тормышны сызып ташламадык инде, шул хезмәтне Аллаһ юлында ислам җырларына юнәлдерергә булдык. Әлбәттә, иң беренче урынга хәләл харамны куябыз. Аллаһның ризалыгын алып калыр өчен бу тормыштан әлбәттә хәләл харамны белергә туры килә. Шуның өчен бер фильтр аша үткәрәбез һәрбер җырларны һәм гамәлләрне мөселман кешесе буларак. Икенчедән, монда безнең җырларыбызда җәмгыятькә кирәкле булган, аларны күтәрә торган фикерләр дә ята. Исламның кайсы бер якларын яктырта торган фикерләр ята. Өченчедән, әлбәттә, бу безнең кәсеп кебек тора инде, эш урыныбыз. Ислам сезнең иҗат юнәлешегезне үзгәрткән, менә яшәешегезгә ул нинди йогынты ясады? Хәтерлисезме менә ул көннәрне? Вәли. Сыра ушундай инде ничек Исламга килдегез мәсәлән. башланды инде. Без инде артистлар булгач бик күп йөрергә туры килә, поездларда, самолетларда бит инде гел бергәләп, вакыт күп сөйләшергә. Шул вакыт күп булгач инде сөйләшәбез, нәрсәдер бер-беребезгә аңлатабыз, фикерлибез, Бәхәсләшәбез. шулай итеп, чәй эчәбез, сөйләшәбез, шулай бик, ничек дә әйтим, дуслар бит инде без, 4 җегет идек, бик дуслар идек. Хәзер дә инде дуслар. Шул Аллаһ Тәгалә шулай безне китергәндер дип уйлыйм инде, минемчә инде мине.
Birinchi namozimni o'qidim men poyezdda basib, unda silkina endi birinchi namozni shunda poyezdda boshladim. Ул вакытта нәрсә кичергәнегезне исегездәме сезнең? Тоясыз? Нәрсә тойдыгыз менә шушы намазны үтәгәннән соң? Җиңел булып киттеме ул? Халәтне хәтерлисезме? Эх, укып өлгердем намазны үлгенчә дип шулай. Мен ничек уйладым, үземчә инде әйттем, Аллага шөкер, менә шул теге киртәне сикереп чыгып, менә яңа сулыш алып, яңа юл алып дип үземә инде ничектер әйттем мен. Шул вакытта ук ничектер, җиңел килдем. Ул менә күңелдәге җиңеллек бу. Әллә шунда тормышта да менә җиңеллек барлыкка килдеме? Ислам бит инде Аллаһ Тәгалә биргән кешегә җиңеллек өчен, менә кешегә яшәргә җиңел булсын өчен. Чөнки менә Азат бит әйтте, Исламда бүтән проблемаларга, бүтән мәшәкатьләргә шишелеш бар. Менә без үзебез үзгәргәнгә күрә, баштагы төшенчәләр үзгәргәнгә күрә, тормыш безнең бөтенләй үзгәреп бетте. Бу әлхәмдүлилләх исламга килгәч нәрсәләр таптык, нәрсәдән без кырып калдык, нәрсәдән кытылдык. Булар беләнсе уйлап карасаң бар. Мәсәлән, чип калды күп проблемалар. Әлбәттә, исламда проблемаларга чишелеш бар, һәрбер проблемага, мәшәкатькә шулай бит. Ләкин проблемалар үзләре алар юк. Мәсәлән, хамыр харам. Хамырны чибез, хамыр белән бәйләнгән бер нинди проблема да юк инде. Шуның кебек, нишләргә икәнен беләбез, чишелешен беләбез, ләкин проблема үзе юк. Чөнки Аллаһ кушканча яшәсәң, барай бердә үз урынына баса. Шулай да Азат менә сезнең иҗади юнәлешегездә бүгенге эстрада тормышына кайтсак, сезгә җиңелдер дип ышанасы килми. Үзегезнең тамашачыгызны булдыру, моның белән кәсеп итү. Әлбәттә, Авырлыклар бармы? ул җир себерүче булып эшләсәң дә үзенең авырлыклары бар. Үзенең халал харамын алдында калу дигән урыннар була инде тормышта, шулай бит. Монда да бу эштә дә авырлыклар бар. Аларны аптырап калмаса гына, нишләргә икәнен белсә, тормышта кешегә яшәргә җиңелрәк. Мәсәлән, без үзебезгә нәрсә кирәген беләбез, дип әйтик, шулай бит, әлхәмдүлилләх. Нәрсә телибез. Әлбәттә, теге бизнес ягыннан килеп кенә акча җыеп алу гына түгел әле монда. Чөнки күпмедер вакыт үтте, шулай бит. Әле без монардан нәрсәдер алганыбыз юк, күбрәк бирәбез, шулай бит. Шуның өчен, ләкин безнең өметебез бар. Без беләбез, менә бу юнәлеш кешегә кирәк, яшьләргә кирәк. Кирәкми дип әйтүчеләргә дә кирәк әле. Шулай бит. Безнең нәтиҗәләре алдарак булачак иншаллах. Хәзер сез нинди җыр иҗат итәсез, Вали? Хәзер без үзегез күрәсез, яңа җыр өстендә эшлибез. Алда безне көтә бит инде мәүлид кичәләр. Шул мәүлид кичәләргә багышлап, пәйгамбәребезгә багышлап яңа җыр иҗат итәбез. Ул булачак татар телендә һәм араб телендә. Шул ук мелодиясы калачак, ләкин татарча да, арабча да булачак. Шундый җыр һәм алдагы планда безнең шулай кала инде сольный концертлар ясау, шулай альбом чыгару. Планнар ул Наполеоннан да уздырабыз кайсы вакытта, шулай бит. Тормышка гына ашырып бетереп булмый кайсы бер әйберләрне. Ләкин безнең сольный концертка, мәсәлән, программасы ничек булырга тиеш, ул билгеле инде. Хәзер җырларны гына туплыйбыз, шул темаларны табып, аларга җырлар язып, эш күп инде. Әлбәттә, сольный концерт белән чыгачакбыз, иншаллах. Шул безнең ният. Менә хәзер сезнең арсеналда мөселман кызы дигән, Болгар иле дигән һәм пәйгамбәребезнең тормышына багышланган җырлар бар. Мәсәлән, минем фикеремчә,
туган як турында да, әниләрне ярату турында да, балаларга мәхәббәт турында җырлар далар динебезгә, исламга бер дә каршы килми. Шулай булгач, менә никадәр дәрәҗәдә актуаль бүген дини темага гына җырлый торган төркемнең булуы. Менә ничек дип әйтим. Менә дини дигәч тә бары тик мөнәҗәт кенә җырларга дип без җыелмадык вәлиләр. Шулай бит. Дини нәрсә ул? Нәрсә исламга каршы түгел, булар бөтенсе дини. Әгәр каршы икән ул бүтән диннән дигән сүз. Шулай бит. Мәсәлән, әнкәйләре нинди урыны, хатын-кызның нинди урыны ислам дине буенча. Шулай бит. Азат, менә әүвәлге группа белән сезнең хәзерге иҗатыгыз бит бер-берсенә каршы килми кебек. Килми. Килми инде болай. Монда җырда эш түгел бит инде. Мәсәлән, без җырладык, әйбәт җырлар, Казан егетләренә дә әйбәт, туры килә торган. Монда эш түгел бит. Ә нәрсәдә соң? Нәрсәдә без кешеләр үзебез бер яктан караганда бер төрле. Үзебезнең инстинктларыбыз, органик ихтияҗларыбыз безнең бер төрле. Ләкин кешеләрнең дөньяга караш төрле, һәр кешенең төрлечә. Шулай бит. Ләкин шул карашлар арасыннан хакыйки аның берсе генә. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйткән, менә шул гына дөрес. Шулай бит. Шуның өчен менә бу безнең тормышка безнең караш. Без беләбез, һәрбер кеше кыямәт көне торып басачак. Аның бу тормышның аның бик тиз үтеп китәчәк. Һәм шуның өчен без кешеләргә аңлатырга тиеш, чакырга тиеш, ешрак бу адашучылар, ялгышучылар үзебезнең туганнарыбыз арасыннан аларга кем белән без элемтәдә бу дөньяда аларга biz үзебезнең сүзне җиткер, ислам динен җиткерергә тиешбез. Шуның өчен монда безнең максатыбыз җырлар җырлап, акча эшләп кеше көлдерү генә түгел бит инде, шулай бит. Һәм башка яклар гына түгел. Монда без Аллаһ Тәгалә безгә йөкләгән бурычны ничек без булдыра алабыз? Әлбәттә без җыр юнәлешендә мәсәлән, шул яклап киләбез әле җырлар. Ниһаять мин сезнең аерылып, шушы икегезнең әүвәлге группадан үзегезнең махсус төркемегезне булдырып эшләвегезне аңладым кебек. Ягъни мөселман кешесе ул ислам динендә булгач, ислам дине тәгълиматларын үтәп яши башлагач, ул аны үзендә генә саклап яшәтә алмый. Юк, мөселманның бу шундый кырт керә дип әйтик, шулай бит. Һәрбер мөселман аңламыйчамы, барыбер үзенең динен таратырга тырышачак. Ул Аллаһның сүзе җирдә булсын дип нәрсәдер эшләргә тырышачак. Ләкин монда безнең карашлар гына төрле, мөселманнар белән төрлечә булырга мөмкин монда, ярар. Ләкин һәрбер мөселман үзенең динен булдырырга тырыша. Бу мөселманның табигый халәте. Без дә шулай, менә шул яктан кемдер мәсәлән анда башка яктан без менә җир ягыннан булдык әле эшләргә. Шул. Җегетләр, изге ниятләрегез тормышка ашсын, Аллаһ ярдәменнән ташламасын. Амин, шулай булсын. Болгар иле уфукларга тоташ иде. Бер Аллаһтан хөкем килгәч, алгы сафта башын иде. Агымнарга каршы йөзде, гаскәрләрен зурдан төзде. Көч кулланса дошман иле, хәтер изде. Иман үпе йөрәкләргә зур рәхмәт бу бигрәкләрдә. Әшһәдү әллә илаһа илляллаһ, әшһәдү әннә Мухаммадур Расулуллаһ. Шайтан килде, гурur дәүләт, Болгар иле, хәтерләрдә генә инде. Уян Болгар, уян илем, бер Аллаһтан килгән динем, арка
Sak dinen kileşegen bolar dimen İmanın te yüreklerge sur rahmet bu yüreklerde Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü enne Muhammedur Resulullah مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم İmanın te yüreklerge sur rahmet bu yüreklerde Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü enne Muhammedur Resulullah Hey مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم